Hayırlı irte, ilning töp телеканалында Татарстан яңалыклары, Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Язның бір көне елны туйдыра. Актаныш районында кыр эшләренә әзерлек уңайыннан киңәшмә үтте. Milli Әдәбиятлар балкышы Казанда Галим Фуат Галимуллинга 80 яшь тулуга багышлап халыкара фәнни-гамәли конференция булды. Сәхнә йолдызын зурладылар. Камал театрында күренекле артист Венера Шакированың юбилей кичәсе узды. Чыгарылышыбызны фаҗигале хәбәрдән башлыйбыз. Узган төндә Яшел Үзән шәһәренең Ленин урамындагы 39-нчы йортта көчле шартлау булган. Урында безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Шартлау шул кадәр көчле булган, йорттагы барлык тәрәзәләр диярлек кисәкләргә бүлгәләнгән. Вот эти все вот окна, вплоть до второго этажа, я не знаю, как нас Бог миловал, все окна выбиты, все машины, которые были припаркованы, они, соответственно, все получили повреждения, ну, пускай там где-то побольше, где-то поменьше. Йортта яшәүчеләрне эвакуацияләргә коткаручылар килеп җиткән. 90-га якын кеше 30-дан артык техника ярдәмендә эшне тиз тоткан. Шартлау үзәге 7-нче каттагы фатирга туры килә. Йортта яшәүчеләрнең әйтүләренчә, анда 80 яшьлек пенсионер ир яшәгән. Картның соңгы вакытта сәламәтлеге дә нык какшаган. Күршеләре газны ачып куеп, үзенең гомерен чикләргә уйламады микән дип фаразлый. Он недавно похоронил свою жену, ну, то есть сосед уже в возрасте, ему уже за 80. Ну, я сама не видела, ну, как говорят соседи, что он выпивал периодически, мало ли. Может быть, там уже сыграл роль его возраст, чрезмерное употребление алкоголя. Коткаручылар төнлә ир кеше гәүдәсен табып алганнар. Ул шушы пенсионер булырга мөмкин. Республиканың тикшерү комитеты тикшерү эшен кузгаткан. Тагын 7 кешенең зыян күргәне ачыкланган. Барысы да төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. Калган кешеләр эвакуацияләнгән. В основном люди разъехались по своим родственникам, тем, кому некуда было ехать, размещены в санатории города, обеспечено горячее питание. Коткаручылар йортның торышын тикшергән. Төп нигез тәртиптә ишелү куркынычы юк диләр. Истәмә тикшерүләр башланган. Йортны чикләп алганнар, кешеләрне үткәрмиләр, газны өзгәннәр. С утра комиссия Министерства строительства и ТГП, стройнадзор проведут обследование, и затем будет принято решение, можно ли возвращаться в квартиры и когда. Шартлау факты буенча тикшерү комитеты җинаять эшен кузгатты. Гадәттән тыш хәлнең барлык шартларында ачыкларга кирәк. Әлегә кадәр йорт территориясендә гадәттән тыш хәл режимы кертелде. Фанис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Алексей Уразайкин, Наил Хаҗипов, Яшел Үзән. Башка хәбәрләргә күчәбез. Роспотребнадзорның республика идарәсендә коронавирусның 3нче дулкыны булмас дип ышандыралар. Татарстанда яшәүчеләр актив рәвештә ковидка каршы прививка ясаталар. 122 меңнән артык кеше вакцина ясаткан инде. Алар төрле яшьтәге кешеләр. Арада йогышны йоктыру өчен куркыныч төркемгә кергән өлкәннәр дә бар. Игенчеләр язгы кыр эшләренең башлануын көтә. Актаныш районында кыр эшләренә әзерлек көзен уңышны җыеп алып амбарларга урнаштыргач ук башланган иде. Актаныштан безнең чираттагы репортаж. Язның бір көне елны туйдыра. Башак хуҗалыгы игенчеләре әлеге гыйбарәгә турылыклы. Район хуҗалыклары җитәкчеләре, агрономнар, инженер-механиклар биредә узган күргәзмә семинарда ел дәвамында ирешелгән уңышлар, яңартылган техника, машина паркы, терлекчелектә төзелеш барышы белән танышты. Техник яктан теге бу эшләй башлаганда еллар кебек түгел, әнә бу кырбыз Актаныш агрофирмасын караган бу елда. Башак хуҗалыгында görünüp tara texnik yaktan hazırlıkla nişik in derecede ikene. Жыл инде Худай ничек берсә шулай килер инде, аны бөтенләй мәшләтелмәйбез. Шуңа күрә без иң начар вариантка да әзер булырга тиеш инде. Башак хуҗалыгында сыерлардан көнлек савымны 20 тоннага җиткерүне максат иткәннәр. Илюс Ярмиев хуҗалык белән 2нче елын гына идарә итсә дә, үзгәрешләр, үсеш саннары күз алдында. Семинарда катнашучылар машина трактор паркында, орлык складларында, төгермәндә булып, яңалыкларны күргәч, ак көнләшү белән көнләшүләрен яшермәде.
Киләчәккә дөрес итеп туклануны ясарsak, общий сәер көтүенә шул өметебез бар инде. Сәламәтләндерү беренчедән, икенчедән инде ул теге хуҗалыкка өстәмәлеге акчасы, сөттән кергән акчасы инде. Шуңа иң беренче сәламәтлек турында уйларга кирәк, малның без шуның өстендә эшләйбез бу көндә. Хуҗалыкта сыерларда лейкозны бөтенләй бетерү чаралары да күрелгән. Сөт җитештерүдә алдынгылыкка чыгу белән беррәттән сәламәт маллар асрау турында да җитди кайгырталар. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге. Түбән Кама шәһәрендә тагын өй туйлары. Фикрат Тәбиев урамында 120 фатирлы яңа йорт салынып беткән. Әлеге йорт торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проект тапсаларында социаль ипотека программасы буенча төзелгән. Фатирларда барлык уңайлыклар да тудырылган. Быел республикада дәүләт торак фонды инвестицияләренә барлыгы 161 йорт салыначак. Шуларның 24-се файдалануга тапшырылган инде. Тел галиме һәм күрнекле җәмәгать эшлеклесе профессор Фуат Галимуллинга 80 яшь тулу уңаеннан Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында халыкара фәнни гамәли конференция оештырылды. Тулырак хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов репортажында. Галимуллинның 80 яшьлек юбилее уңаеннан үткәрелде. Галимуллин Фуат Галимулла улы филология фәннәре докторы, КФУ профессоры, танылган әдәбият белгече, Татарстанның һәм Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре, әдәбият фәне, әдәби тәнкыйть өлкәләрендә күп санлы хезмәтләр, уку йортлары өчен татар әдәбиятыннан дәреслекләр, уку әсбаплары, шигырьләр китабы авторы буларак танылу алган галим, әдип. Әлбәттә, хезмәт юлында Фуат Галимулла улы күп төрле бүләк дәрәҗәләргә ия булды. Аны халкыбыз таный, белә, хөрмәт итә. 80 яшь тулу уңаеннан халыкара фәнни гамәли конференциясе ачылышында галимгә тагын да төрледән-төрле мактау билгеләре тапшырылды. Берничә күкрәк билгесе арасында мактаулы остаз билгесе дә бар иде. Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин әлеге күкрәк билгесенең яңа гына чыгуы һәм беренчеләрдән булып Фуат Галимуллинга тапшырылуын әйтте. Фуат Галимулловичка карата бернинди башка төрле мөнәсәбәт була алмый. Бары тик яхшы мөнәсәбәт. Чөнки ул безнең өчен, безнең барыбыз өчен дә, укытучылар өчен дә, җитәкчеләр өчен дә, һәм халкыбыз өчен дә иң күренекле, иң хөрмәткә лаек булган язучы да, ул җәмәгать эшлеклесе дә, дәүләт эшлеклесе дә, ул безнең укытучыбыз да, остазыбыз да. Менә шуңа күрә Фуат Галимулловичның бүгенге юбилей белән котлап, без аңа бары тик исәнлек, саулык телибез. Чөнки гомер буе менә шулай милләткә хезмәт итеп, дәреслекләр язып, ничә буынны үзенең дәреслекләр аша, үзенең җылы матур сүзләре, үзенең әһәңе аша, үзенең көе аша дип әйтим инде, телнең матурлыгын, аның ассызыклап ачып бергән шәхес, ул безнең милләтебезгә хезмәт итте һәм алга таба да хезмәт итәчәгебезгә безнең иманыбыз камил. Ана телебезнең иң камил, иң матур, иң зыялы яңгырашы сезнең сөйләмдә шикелле диелгән иде конференция ачылышында укылган Минтимер Шәймиев хатында. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге Фуат Галимуллинга Россия хезмәт даны, бөтен Россия геройлар, дәүләт бүләкләре кавалерлары һәм дәүләт премиялары лауреатлары иҗтимагый оешмасының хезмәт даны Трудовая доблесть мактау билгесен тапшырды. Ул бөтен җирдә дә, һәр эшендә дә тырышып, намуслы, бөтен үзенең сәләтен, вакытын биреп, бөтен омтылышларын биреп эшли. Менә ул безне шуңар өйрәтте. Ул безнең белән көн сайын тәрбия сүзләре әйтергә җитешмәгәндер дә. Менә үзенең тәртиплелеге белән тәрбияләп, үзенең үрнәге белән һәм инде үзенең шул хәтле әдәбиятны яратуын, сәнгатьне яратуы белән ничектер үзеннән үзе мин шушы ысулга кирип киткәнемне үзем дә белмичә калдым дип әйтергә була. Бүгенге халыкара конференция әлбәттә
нигездә зур әзерлек процессын таләп итә торган һәм бик күп чит төбәкләр белән эшләп оештырган конференцияләребезнең тагын берсе. Бүгенге көндә шушы конференциягә катнашучыларның саны 100-гә якын. Конференциябезнең тагын бер хәзерге заманча булуының тагы бер билгесе ул менә бүген безнең университетыбызның аудиториясында бара һәм шулай ук аерым бер системада тоташып онлайн катнашу мөмкинлеге дә бар. Менә бу конференциядә бүгенге көндә инде 600-гә якын кеше шушы системада утыра. Алар нигездә татар әдәбиятын менә шушы төрки халыклар әдәбияты бәйләнешендә яисә Идел буе әдәбиятлары багланышында өйрәнү мәсьәләләрен күтәрәләр. Һәм менә бу конференциябыз безнең нәкъ шушы әдәбият белеме өйрәнү, әдәбият белеменең аерым замана өчен актуаль булган мәсьәләләрен өйрәнүгә юнәлдерелгән. Минем эшчәнлегемә игътибарның шундый зур булуы үзе бер бәхет. Эшләгән вакытта исәпкә алмыйсың бит инде. Кемнәрдер нәрсәдер сиңа уңай фикерләр әйтерләр. Теге бу дип әйтеп махсус докладлар багышларлар дип эшлисең дә эшлисең. Менә шуның нәтиҗәсен күрү әйбәт. Димәк, алар минем китаплар, мәкаләләр кемнәргәдер барып җиткән, аларның фикерен кузгаткан, теләктәшләр тапкан һәм инде алар шушы җайга туры китереп үзләренең фикерләрен белдерергә дип килгәннәр. Шуңа күрә мин инде бик бәхетле. Фуат Галимулла улы Галимуллин инде шактый гына олы булуына да карамастан иҗади, гыйльми, иҗтимагый тормыштан читләшми, үзе сызган юлдан һаман бара да бара. Алдагы елларны да исән-сау, сәламәт акыл, зиһен, иҗади уңышлар белән каршыларга язсын. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Сергей Беркутов, Татарстан яңалыклары. Камал театрында Татарстанның халык артисты Венера Шакированың юбилей кичәсе узды. Иҗатташ дуслары, курсташлары, шәкертләре котлавын хәбәрчебез Айзилә Батырханова да күреп кайтты. Мин Венера Шакированың уйна алмаган төп роле. Зәңгәр шәлдә Мәйсәрәне уйнамаса да, Венера Шакирова халык күңеленә Зифа спектакленнән Эсмеральда белән килеп керә. Бу аның беренче роле була. Менә шушы яшемә, олы яшемә, 60 яшемә җитеп, бәйрәмем яз көне үтә, һәм дә әле минем димәк тормышымда да яз. Венера Шакирова 1960 елның 11 октябрендә Казан шәһәрендә туа. Артист булырмын дип һич уйламаган ул. Әти-әнисенең Венераны табиб итәселәре килгән. 1983 елның 15 мартында Венера Шакирова театр бусагасын атлап керә. Беренче рольгә хәер фатиха бирүче Марсель Сәлимҗанов була. Biz anda işe okuttuk, Naila Garayeva, Marcel Salimjanov kursuna җитәкчесе. Һәм мин әле шул беренче адымнарымны гына эшләдем. Килеп керде, бер көтү яшьләр җыеп алдык. Беренче режиссерлык тәҗрибәм Венера белән бәйле, чөнки укыганда Марсель Хакимович безгә бирәдер өзекләр, үзебез куеп, үзебез уйнап, үзебез әзерләп күрсәтергә тиеш идек. Һәм менә мин бер әсәр сайлаган идем, шунда Венераны алды. Бу минем чыннан да дебютым, режиссер буларак дебютым иде. Телевизор караучылар Венера Шакированы татарча телесериаллар аша да яхшы белә. ТНВ каналы төшергән Яңа елда бергә булыйк, җылы эзли җаннар фильмнарын белмәүчеләр сирәктер. Венера Шакирова тудырган һәр образ аның эчке халәтен чагылдыра. Соңгы чыккан премьерада Венера Шакирова өчен тирән фәлсәфи роль. Юбилей кичәсендә уйналган Артур Шәйдулланың Сагынырсызмы пьесасы буенча куелган спектаклен ул тормышта үз урынын табарга ярдәм иткән остазы, улуг шәхес Марсель Сәлимҗанов истәлегенә багышлады. Аның образлары тирән, чөнки аның эчендә бар бай табигать. Шуңа күрә ул бик кызыклы актриса, бик шибәр ханым. Чын күңелдән ул кеше ярата. Һәм кеше дә аны ярата.
ул үзенә тартып тора. Чөнки ул дөрес тәрбия алган. Аның әти-әнисе дә Гөлсинә апа белән Мансур абый, алар бик зәвыклы, шундый тыйнак, чын татар кешеләре иде. Алар менә Венерага да шундый тәрбия биргәннәр. Әйе, тормыш әле башлана гына. Камал театрының якты йолдызы Венера Шакированың яңа, көтелмәгән рольләре күп булсын. Ойзилә Батырханова, Сергей Павлухин, Наилә Нәҗипова, Татарстан яңалыклары. Венера Шакированың юбилей кичәсе турында тулырак репортажны иртәгә хәерле көн Татарстан тапшырында карыйласыз. Ә без дәвам итәбез. 1 апрельдән 4-сенә кадәр Татарстан Милли музейында бүләк ясау көннәре узачак. Казанлылар музейга сирәк предметлар бүләк итә ала. Быел бүләк ясау көннәре Татарстанда игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында уздырыла. Шәһәр халкыннан Татарстанның мәдәният һәм фән эшлекләренең шәхси әйберләрен, фотосурәтләрен һәм гомерлек басмаларын 19-20 гасыр халыкларының милли бәйрәмнәренә, гореф-гадәтләренә багышланган фото рәсемнәрен кабул итәргә әзер. Шулай ук музей фонды өчен йорт кул эшләре үрнәкләре, зәркән, бизәнү әйберләре, заманча декоратив гамәли сәнгать осталары эшләнмәләре дә зур кызыксыну уята. 5 апрельдә Милли музейның 126 еллыгы көнендә акцияга йомгак ясалачак. Узган һәр чорның, һәр дәвернең җитди вакыйгалары хәзер инде авыл тарихына әверелгән. Бигрәк тә авыл тарихын мәчетләрдән, диннән, дини истәлекләрдән башка күз алдына китерү мөмкин түгел. Әтнә районының иске Өҗем авылы тарихы Казан ханлыгы чорыннан мәгълүм. Күптән түгел әлеге авылда тантаналы рәвештә иман йорты ачылды. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһанның вакыйга урыныннан махсус репортажы. Я Раббым, Аллах шушы иске Өҗем халкына шушы мәхәллә хәйр бәрәкәтләрен насыйп әйлә. Аллаху әкбәр дип әйтер өчен күтәрелгән куллар арасында гомер буе эшләп сөялләнеп беткәннәре дә, сабыйлыгы аңкып торган йомшаклары да бар. Барсы да хәзрәт кылган дога теләкләрнең кабул булуын теләп амин итә. Бу көннәрне кайчаннан бирле көтте авыл халкы. Мәчет ачылышын күрергә махсус кайткан Габделхәлим абыйның сөенече эченә сыймый, күзләренә яшь килә. Бик сөенәм шул хәтле. Әйе, шуңа күрә гел кайтырга тырышам. Садахамны да алып кайттым. Үзем дә бик теләп кайттым, яратып. Рәхмәт. Иске Өҗем халкының шатлыгын элеккеге мөфти Госман хәзрәт Исхакый, Татарстан Республикасы президенты аппараты һәм Әтнә районы җитәкчелеге вәкилләре дә уртаклашты. Районыбызда ачылган мәчетләрнең 36-сы Заманында Иске Өҗем авылының 2 катлы мәчете дә, даны тирә-якларга таралган мәдрәсәсе дә булган. Тарихи чыганакларга караганда аны 1894 елда Мулла Фазыл Рәхмәтуллин төзеткән була. Ләкин илдәге тискәре вакыйгалар нәтиҗәсендә мәчет 1934 елда бетерелә. 40 ел шушы авылда сыер савучы булып эшләгән Сәвия Усманова мәдрәсәле мәчетнең манарасын кисү тарихын элгәрләрдән ишетеп калган. Безнең ул мәчетебез бик узын йымынга караганда нәтиҗә клуб узынлыгында ук булгандыр, 2 катлы юл. Аның инде шуннан соң аны клуб иттеләр, ашлык тутырдылар аңа ие мәчетне. Ул манаранан төшкәннәрен менә алдагы шуларны күргән бабайлар дип әйтим инде, әниләр дип әйтим, манара төшмисе селкенеп торган диде ул. Күңеле йомшарган Сәвия апа күзләрен яшереп сөйли. Манараны кискән кеше нәселенең дә язмышы гыйбрәт алырлык. Кискән кеше авылдан чыгып киткән, хәтта аның улы кызы кайтканнан соң шушында әниләр белән бергә эшләгән хатыннарга кайтты. Менә шушының рәнҗүе булгандыр. Туган сайын балаларының күзе булмаган. Менә
Сөйінбек апай қайтқан, Сөйінбек апай әйткен, әтинен ауылдағы нее арттан барды біздің арттан деп. Ни гаҗәп, авылда озак еллар мәчет ачу җае чыкмый. Шушы авыл кешесе Габделнур агайның йөрәге әрнеп бу хакта сүз кузгалткач кына изге эшне башлап җибәрәләр. Тамчыдан күл җыела дигәндәй, авыл халкының бердәмлеге, иганәчеләр ярдәме белән яңа мәчеткә 2013 елда нигез салына, 2016да манара куела. Бүген тантанага җыелучылар яңа мәчеткә беренче тапкыр тәкбир әйтеп керде. Күрәсең, вәгъдәсе җитмәгән булгандыр. Аллаһыга шөкер, быел мәчет рәсми рәвештә ачылды, ди Рауил хәзрәт Зөфәров. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәйр фатихабыз инде безнең Татарстаныбызда 1000 артык мәчет. Һәммәсенә фатихаларыбыз шул. Мәчетләр ачык булсын, азаннары яңгырап торсын. Әгәр дә имам, әлхәмдүлилләh, Аллаһ йортында икән, намазда икән, гыйбадәттә икән, янына авыл халкы да иншалла туплана. Бүгенге көндә инде без инде шушы мәчетебезне тантаналар ачып җибәреп, менә халыкны җыйнап, менә Аллаһка шөкер, менә күп кенә кунакларны җыйнап, төзелештә катнашкан, ярдәм иткән кешеләргә барысына да үзебезнең рәхмәтебезне әйтә алдык. Бәлки менә шушы заграк вакыт салынган мәчет ул тагы да кадерлерәк булыр, тагы да ләззәтлерәк булыр. Бер эшкуар үзенең акчасына 100% мәчет сала да, аннан соң ул мәчет буш була, ул куркыныч хәл. Менә халык үз акчасы белән, хәләл акчасы белән әзәзләп салып, ничә еллардан соң шушындый шатлыкка иреште икән, димәк бу мәчеттә өмет бар иншалла. Мәчет мәдрәсәле авыллар татарның күренекле шәхесләрен тәрбияләүгә дә зур этәргеч биргән. Шушы авылдан чыккан Лондон университеты профессоры булган шәхес Рәшид Хисматулла улы рәхмәти Арат та башлангыч белемне мәдрәсәдә ала. Аллаһ Тәгалә иң беренче индергән аяты Иқра иде, укы. Димәкне мәктәп булу, мәдрәсә булу, Аллаһтан йорты булу, ул айрымча авылга бер бәрәкәт бирә, нур бирә. Чөнки Коръәндә дә әйтелгән, белем ул нур диелгән. Әлегә яңа мәчетнең исеме юк. Бәлки мәчетнең иман һәм нур чыганагы булуын исәпкә алып, беренче тәкъдим ясаучы Габделнур исеме бирелер. Монысы әлбәттә киләчәк эше, Аллаһ йортын төзүгә катнашы булучыларга рәхмәт әйтү әманәтләрен үтәү өчен оештырылган чара илә намазын уку белән тамамланды. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстан Диния нәзарәтенең Зәкат Хәйрия фонды халыкка азык-төлек ярдәме күрсәтүне дәвам итә. 2020 елның сентябреннән бүгенгә кадәр 500 мохтаҗга 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә һәм республиканың 25 районындагы күп балалы гаиләләргә азык-төлек җыелмалары җибәрелде. Коронавирус пандемиясе чорында азык-төлек җыелмаларын тарату Татарстан Республикасында социаль ярдәм үзәге проект кысаларында президент грантлары фонды ярдәмендә гамәлгә ашырыла. Проект 48 мөхтәсибәтне куллашлар дип көтелә. Алар Татарстанның барлык районнарында мохтаҗларга 1000нән артык җыелма тапшырачак. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Амери бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-саламат булыгыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.